Xayrlı ertə tapşırığımızın qonağı Jerşə İlsiyə Bədirdinova. Xayrlı ertə İlsiyə. Xayrlı ertə. Xələr nişik? Oy, мен ауырып тұрам ертең, сұрамағызда. Әлі білем гастролlerden гына қайттыңыз, Біз ертең гастролlerden қайттық. Bir косметиканы юдым да, икенчесін бизәндім де, малайны мәктәпкә илтергә ішігіп шаптым. Алла ярдәм берсен ішігізді. Ничек йомшак кына әйттереп әйтеп икән. Мин монда эштә эшли алмаган булыр идем. Рәхмәт Илсия һәм тапшыруыбызга килүегез өчен дә рәхмәт. Иртәгә Пирамида концертлар залында Җомга киче дип исемләнгән юмористик музыкаль тамаша узачак, анда сез дә катнашасыз. Нинди җыр башкарачаксыз әлеге тамашада? Менә 30 тулды бит әле быел. 11-нче елда. Әйе, 4 февральдә булды гына әле менә. 30 тулды, менә кызда 30да дигән бер җырыбыз бар иде, шуны җырларбыз дип торабыз менә. Берсе. Юбилейлар булды. Туган көннәрегез котлы булсын. Рәхмәт, рәхмәт сезгә. Гомумән алганда нинди җырлар өстендә, нинди темалар өстендә эшлисез? Темалар бик төрле. Без менә кайбер артистлар әйтәләр, мәсәлән, яңа программаны җәй азакларыннан башлыйбыз, көз көне чыгабыз дип. Мин шәхсән үзем берничә аңлый алмыйм. Безнең киләсе елга чыга торган яңа программаның күп өлеше, 80-90% уже әзер. Biz менә гел яңа программа өстендә эшлибез. Әле бысы белән йөрибез бит әле хәзер сентябрьгә хәтлек. Гомумән, мәсәлән, минем ел башлана сентябрьдән. Минем өчен яңа ел, яңа сезон сентябрьдән башлана. Әле бысы белән әле шактый вакыт бар бит. Ярты елдан артык вакыт бысы белән йөрегән. Но яңа программаны әзерләп бетердек диергә була инде. Сез ел сайын программа әзерлисезме? Ел сайын программа әзерлим. Менә ел сайын программа әзерләү авыр түгелме? Бик авыр, Раил. Но безнең татар халкы белән бүтәнчә мөмкин түгел. Мин мәсәлән анда ниндидер чит ил артистларын карыйм, Мәскәү артистлары белән чагыштырам. Мин бәләкәй чакта җырлаган хитлары белән алар бары тик мәсәлән күлмәк алыштырырга мөмкиннәр. Анда күлмәк дигәндә дә Мәскәү җырчыларының менә концертларына барам. Беренчедән концертның дәвамлыгы 45-50 минут. Икенчедән анда бер футболка белән, бер кроссовка, бер джинсы белән чыгып җырлый. Шынлап тұрып, жырлар күрсәтергә килгән артист. Һәм тамашачы да шуны тыңларга дип бара. И һаман шушы бер җырлар белән җырлый, ел сайын шуларны җырлый ул. Ел сайын халык җыела. Безнең әз генә бүтән төрлерәк. Бездә менә утлар шигырга кирәк, бездә чәчкәле матур күлмәкләр кирәк. Ким дигәндә бер 4 тапкыр, 5 тапкыр күлмәк алыштырмасаң, концерт түгел иде диләр. Яңа җырлар кирәк безгә ел сайын, чөнки теге узган елгы программасын күрсәтте диләр. Белмим инде ул нәрсә белән аңлатырга да түгел аны. Ел сайын яңа программа әзерләмәсәң, бер ел алданып киләләр дә киләсе елга килмиләр. Бу җырларны ишеткән бар инде, моны күргән бар инде дип. Безгә тамашачыбыз да шылтырата әйдәгез, тыңлап китик. Хәерле иртә. Алло, исәнмесез, әйе? Хәерле иртә, тыңлыйбыз сезне. Хәерле иртә. Сеңнем Илсия синме бу? Мин Сеңнем Сибирь поселоктан бер кат 70 яшендә бер кат звонить итә сиңа. Бигрәк тә яратабыз без синем. Особенно менә бу җырны. Гомер буе үземдә кешеләргә менә кайгыга бирешмәгез, тырып басыгыз. Бетә ул кайгылар дип яшәгән идем. Менә бу җыр бигрәк миңа да килә. Әйбәт итеп яшә, әйбәт итеп җырла, әйбәт итеп яшәгез семьям белән, ярыймы сеңнем? рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт шылтыратуыгыз өчен. Ой, Илсия, менә рәхмәт. карагыз, өлкән яшьтәге кешеләр дә шылтыратаймы, иҗатыгызны яратып, анарсын интернетка керсең, анда сезнең яшьләр битләрендә дә сезнең җырлар урнаштырылган. Сезне төрле яшьтәге тамашачылар үз итә. Менә сез үзегез кемнәр өчен иҗат итәсез? Менә җырны халык өчен. тудырганда халык өчен дип. Менә Халык бармы аудитория дигән нәрсә? Аудитория юк, Раил. Менә мәсәлән, Буа районында микән килде бер хатын, кызын ияртеп килгән 5 яшь балага. Бик матур гына кыз бала. Менә ул ди сезнең җырлар белән уяна, сезнең җырлар белән йоклый ди. Мин аны берәй бер эшләтә алмыйм ди. Мин көләм, мин әйтәм, бәләкәй баланың психикасын бозырсыз, мине тыңлатырга ярамый икән дип. Юк, аның ди бөтен бүлмәсендә сезнең плакатлар ябыштырган, ул Илсия апа дип әйтә ул ди, менә гел сезнең белән яши дип. Аннан килде Орша районында 80 яшьлек әби. Әгәр дә сине тыйсалар, мин транспарантлар белән Кремльгә барам, мин активист, мин бөтен Орша халкын җыям дип. Юк, менә төгәл генә шушы яшьтән шушы яшькә дип әйтә алмыйм мин. Бик төрле. Бар нык яратучылар, бар нык яратмаучылар. Теге бер урта бер тирәдә карап торганнар юк безнең. Нык яратмаучылар тыңлыймы? Раил тыңламасалар, сүкмәсләр, алар бит менә сүгә торалар, концертка килә торалар, бөтен җырларны белә торалар үзләре. Минем кайвакыт исем китәсең, мин әйтәм бер тапкыр әйттем бит инде яратмыйм дип.
Нигә тагын икенче концертка килергә? Ул килә яңадан шулай ук записка яза, яратмый мин сезне, сез татар халкының, сез сәхнәгә чыгарга тиеш кеше түгел дип мәсәлән Ләкин ачыктан концертка ачык. килә. Килә ул ел саен. Шундый кешеләр дә бар әйе. Безгә тамашачы шалтырата диләр, әйдәгез тыңлап китик әле. Алло, исәнмесез? Без сезне тыңлыйбыз. Alo, исәнмесез? Исәнмесез? Бу Кабиштранна Чутьяулнан иде. Без Илсева Теттинен концертын бик каты яратабыз. Һәм безнең үзебезнең Мишәр халкын җырлагас бик матур гына җырлар тапшыруын көтеп бөтен халыгыбыз белән үзебезнең семья исеменнән дә бик зур рәхмәт аларга. Үткән 12-нче февральдә 30 яшьлек юбилейлар белән котлап та үтәсе килә. Һәр вакытта да без аны көтеп калабыз һәм шатланып һәрбер авыл халкы белән бик зур рәхмәт аларга. Ул үзенең чыгышында һәр вакытта да ялып тормый, шуның кадәрлек матур итеп җырлавы белән үзен мишәрлеген иткән таң итеп тотуы өчен бик зур рәхмәт аларга. И киләчәк очрашуларга кадәр Чутьяулнан Рафис Сафаҗанов. Рәхмәт. Рәхмәт. Сезнең репертуарда халык җырлары һәм Илфак Шиһапов иҗат иткән җырлар. Менә Илфак әфәнде ул шул хәтле җырны ничек иҗат итә ала? Һәм сез әйтәсез ел сайын яңа программа. Киләр ничек туа? Темалар каян алына? Менә инде күз генә тимәсен әйтәләр, кризис жанры була диләр бит. Менә безнең мәсәлән ул шуның хәтле ашкынып бара, ул мин инде әйтәм кайвакыт, мин әйтәм Илфак булды. Бу шама булырга тиеш, әз генә туктап торырга әле, ял итеп алырга әле дип. Ул һаман яза, инде яза гына күрсен инде. Ә менә ел сайын ничә яңа җыр туа? Менә яңа программага сез ничә яңа җыр кертәсез? 20 була ул гадәттә. Аның инде концерт дәвамында, мәсәлән, кайбер район белән районның аермасы бик зур була. Менә алар янәшә тора торган район, аның халкы шуның хәтлек нык аерыла бер-берсеннән. Без бит инде хәзер беренче ел гына түгел, без барганда белеп барабыз. Мәсәлән, бу районга шушындыйрак җырлар кирәк. Шуның өчен ел дәвамында аның кайсысыдыр төшеп кала, кайсысыдыр узган программадан бер җыр кергән мөмкин, чөнки аны сораячаклар, без төгәл белеп барабыз. Менә шулай бара ул. Гадәттә менә 18 җыр, шушы 2 җыр алышынып бара. Берсен аласың, берсен куясың. Шундыйрак запас. Ә менә хит җырларыгыз, алар нинди җырлар? Бер нинди җырымны да хит дип атай алмыйм бүген көнгә. Әйтәләр, мәсәлән, һәрбер артистны аласың, шушы җыры белән чыкты инде ул сәхнәгә диләр бит. Менә шушынарга клип төшергәне. Минем бүген көнгә бер клипым юк. Бер тапкыр тау башына басып кына безнең ил җырын төшергәннәр. Ул менә 15 минут эчендә мин инде сирне ачам, Алия Исрафиловага концерт клип төшерергә барганнан соң, теге әйдә инде Алия ял иткән арада син дә төшереп алабыз дип, менә шулай гына төшерелгән әйбер ул. Махсус барып әзерләнеп түгел. Бер клипым да юк. Бер нинди җырымны да алай теге менә шушы халыкка китсен әле дип телевидениегә, ротациягә да биргән юк. Бер тапкыр да. Кайсыдыр җырны кайсыдыр кеше бик нык ярата, кемдер ул җырны күрә алмый, икенчесен ярата. Только шулай гына. Бик зур рәхмәт. Бүген көнгә әйтик 100дән артык инде. 150ләп микән җыр бар. Бик зур рәхмәт Илсия. Безгә килгәнегез өчен. Булдырамыни? Әйе, иртәгә 11 көнне Алла бирсә очрашырбыз һәм тамашачыларны үзегезнең җырыгыз белән сөендерегез дип уйлыйм. Амин берсен Ходай. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбыз дәвам итә. Кунакта җырчы Илсия Бәдретдинова иде. Һәм шунысын да әйтергә кирәк, иртәгә кичке сәгать 6-да Пирамида концертлар залында җомга киче тамашасына рәхим итегез. Әлеге тамашада татар эстрадасының иң якты йолдызлары катнаша. Тамаша кичке сәгать 6-да башлана. Ул Пирамидада булачак.